сезне яңа кызыклы уенга чакырабыз. Ул да булса әкият укырга. Әкият барса яраталар бит инде аны. Әкият кенә түгел, дуслар, монда инде кызык булачак текстны төрле кешеләр тавышы белән яки төрле образларда башкарабыз аслында. Дөресен әйткәндә, актерлык сәләте кирәк була. Актерлык сәләте әлбәттә кирәк, җырчы кешеләргә дә ул кирәк. Шуңа күрә хәзер без сезгә кем инде рольдә булачагын хәзер инде суфлер әйтер. Шуңа күрә киттек, куеп карыйм, хәзер син каласыңмы? Әйдә, кем мин калам, син каласың. Мин калсам да була. Әйдә, сине калдырам, һәм мин киттем сиңа суфлер язылар. Әйдә. Шалкан, рус халык әкияте. Бабай шалкан утыртты. Шалкан көн үсте, төн үсте. Бик кичгенә зур булды күпердә. Атналар, айлар үтте, җәй үтте. Көз үтте. Бабай шалканны йолкырга киреште. Тарта шалканны. Тарта шалканны чыкмый. Бабай шалканны үзе генә тартып чыгара алмагач, ярдәмгә әбине чакырды. Әби бабайга бабай шалканны тотты. Әй тарталар, тартып чыгара алмыйлар. Әби булышырга кызын чакырды. Кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга тотынды. Тартырга кирештеләр. Әй тарталар, тарта. Кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга тотынды. Тартырга кирештеләр булар. Әй тарталар, тартып чыгара алмыйлар. Шалкан чыкмый да чыкмый. Әбинең кызы шалканы тартышырга Акбайны чакырды. Акбай кызга, кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга тотынды. Әй тарталар, шалкан чыкмый, селкенмей дә. Акбай ярдәмгә песине чакырды. Песи Акбайга күтәр. Песи Акбайга, Акбай кызга, кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга тотынды. Тартырга кирештеләр. Һәм инде әй тарталар. Монда анда тарталар. Шалкан һаман да чыкмый. Анда безнең тагын кем? Песи килә, песи тышканы чакырып китерде. Тышкан, песигә. Акбай, давай. Акбай кызга, кыз әбигә, әби, давай пас, давай, бабай шалканга ябышты. Әй тарталар, давай. Тарталар. Жан алышып тарта. Давай. Шалкан түзмәде. Төбе тамыры белән кайрылып чыкты. Всё. Нәрсә? Нормально что ли? Вот шалкан булды. Жыладым, сен сөйләгәнче. Күлеп. Слушай, сені уздырып булмас, наверное. Юк, анда сен бит тоже актер сәнгатен бераз гына калдырмыйча дәресләрне йөргәнсеңдер бит? Дәрес түгел, без 13-нче сезонны биреп ятабыз, безнең аны яртылаш актер осталыгы, әйдә, ул үзенә бер башка җырлау кызык. Менә сиңа микрофонны бирә. Узак сөйләмә. Сиңа
Миңа нинди әкият бирәсең? Сиңа бер әкият әзерләр. Юк. Менә хәзер инде әкият теләгә шуны бирәм сиңа. Ага. Кәҗә бәтиләре һәм бүре. Татар халык әкияте. Урманда кечкенә генә бер өйдә үзенең бәтиләре белән бер кәҗә яши. Кәҗә һәр көн сайын урманга азык әзерләргә китә. Үзе киткәндә балаларына берәүгә дә ишек ачмагыз дип әйтеп калдыра торган була. Кәҗә урманнан кайткач, мөгезләре белән ишекне шакый да җырлый. Бәтиләре балакайлар ачыгыз ишекне борын тыгылды. Ачыгыз. Әниләре аларны süt белән сыйлай да тагын урманга китә. Бәтиләре ишекне бикләп калалар. Кәҗәнең җырлаганын бер вакыт бүре ишетеп тора. Кәҗә урманга китү белән ул өй янына килә дә җырлый башлый. Эй, кәҗә бәтиләре, ачыгыз ишекне. Кәҗә бәтиләре бик сизгер балалар. Ишетәбез. Бу әнкәйбез тавышы түгел диләр. Бүрегә ишекне ачмый алар. Бүре ишек төбендә басып тора да кайтып китә. Бираздан кәҗә үзе кайта. Балалары шунда ук әниләренең тавышын танып алалар да ишекне ачалар. Шуннан алалар. Кызык. Кәҗә үзенең балаларын тәмле сөт белән сыйлый да урманга китә. Но сине уздырып булмады барыбер. Юк. Бигрәк шатып чабасың анда. Шуннан да бастырганнары булдымы? Алла сакласын. Ярар, дуслар, бик кызык. Менә шундый ниндидер кызык әйберләр эзләп табалар. Бүгенге көндә дуслар, менә интернет. Юк, миңа нык ошады, әйме. Әйдәгез булай әйтәбез. Моның дәвамы булсын. Миңа бик ошады. Тагын берәр икенче төрле бер кызыклы географиядан, мәсәлән, сез языгыз комментарийларда. Тагын нинди темага без бу әйберне эшлик. Һәм рәхәтләнеп тагын бер выпуск эшләрбез. Сезнең үзегезнең кызыклы текстларыгыз булса, сез аларны безгә менә шушы видеоның астына язып җибәрә аласыз. Һәм языгыз комментарийларыгызны. Нинди рольгә керергә безгә? Менә шуны языгыз. Шуны языгыз комментарийларда. Иң кызыклы рольләр язган кешегә без бүләкләр өләшәкбез. Безнең яңа китабыбыз, яңа дискларыбыз һәр вакытта әзер сезнең өчен. Безнең каналга язылыгыз. Иң мөһиме шул дуслар, безнең белән булыгыз. Сау булыгыз.